Сәлем, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Сентябрь аена керүгә кемдер уку ажиотажы белән янып йөрсә, кемдер галиҗанап алтын кызны каршы ала. Җырчыларның иҗади натура булганлыктан, һәрбер ел фасылына аерым карашы бар. Күз алар ничек каршы алалар, яки кибесенчә күз аларын ничек кабул итә. Бу хакта TNT каналында музыкаль каймак программасында мин, диджай Ваз белән сөйләшербез.